Мөслим Сабантуен быел Ирак чит илләрдән Испания, Италия, Казакстан һәм Россиянең бик күп шәһәрләреннән килгән кунаклар да карады. Кунакларны үзәк капка төбендә Мөслим тугайлары ансамбле сәламләде. Кунаклар районыбызда гомер итүче милләтләрнең кунакчылыгы шаһиты булдылар. Тарындарыбыз мул булсын. Сабантуй майданы турына Land Art халыкара фестивалендә катнашучылар белән бергә Татарстан Республикасы Урман хуҗалыгы министры Равил Кузюров, Алабуга Агропромдор строй җәмгыяте җитәкчесе Рәшит Хабиров, Татарстан Республикасы прокуроры ярдәмчесе Флюр Баһаутдинов, педагогия фәннәре докторы Васил Гайфуллин, Татарстан Республикасы Мәгарифне үстерү институты ректоры Рәис Шәйхелисламов, Land Service җәмгыяте генераль директоры Людмила Костачева, Йолдызлык бәйгесе авторы Дмитрий Туманов, Казан дәүләт медицина университеты кафедра мөдире Альберт Галлямов, Шаллы икмәге җәмгыяте генераль директоры Рафаэль Юнусов һәм башкалар үтте. Бәйрәм 500-гә якын бала катнашкан театральләштерелгән тамаша белән башланып китте. Мәйданда милләтләр арасындагы дуслыкны, милли традицияләребезне, гомумән җирлегебездәге күп милләтле халыкның яшәешен чагылдырган күренешләргә зур урын бирелде. Бәйрәм сәхнәсенә күтәрелгән район башлыгы Рамил Муллин ихлас котлауларын җиткерде. Җирлегебезгә кайткан кунакларыбыз, барыгызны ихлас күңелдән халкыбызның иң күркәм булган, иң матур, хезмәт белән бәйле булган, җирлек белән бәйле булган, туганлык белән бәйле булган, гырыфыбыз, тарихыбыз, иманыбыз белән бәйле булган зур бәйрәмебез Сабантуй белән сезне ихлас күңелдән тәбрик итәсем килә. Әлбәттә, Сабантуй инде ул гырыф элек-электән үк туганнарның җыелып, авылның иң гүзәлен, иң батырын сайлый торган туганнар җыелып бер-берсенә рәхмәт әйтеп, сәлам биреп, кайтканнарыбызга
һәм исәннәргә сәлам биреп киткәннәрнең каберен белеп җыела торган бер бәйрәмдер. Һәм Аллаһка шөкер, күп генә вакыт үтсә дә, бу тагын шундый ук традицияләрен саклап, бүген дә Сабантуй авылларыбызда, җирлегебездә бердәм күркәм бер җыен булып тора. Бүген дә Аллаһка шөкер, шушы бәйрәм форсатыннан мин инде барыгызны да сәләмлисем килә, шәхсән үзем исемнән, дәүләт җитәкчелеге исеменнән, район җитәкчелеге исеменнән, активлыгы исеменнән. Чыннан да бәйрәмгә бик матур хезмәт белән килдек. Ул инде әлбәттә беренче чиратта бәйле авыл хуҗалыгы белән. Бүген Аллаһка шөкер, елыбыз бик күркәм, бик матур килә. Бик күп авыл хуҗалыгында эшләгән егетләребез, кызларыбыз бик күп хезмәт куеп бүген инде басурларыбызда матур итеп иген үсә. Җирлек булгач төрле тармагы бар. Мәдәнияте дә, мәгърифәте дә, социаль як булсынмы, спорт булсынмы, яшьләр сәясәте булсынмы, икътисадның тотрыклыгы булсынмы, алар барысы да шушы эшмәкәрлек булсынмы, алар әлбәттә шушы җирлекнең тормышы белән бәйле. Мин инде бүген ихлас күңелдән зур рәхмәтемне җиткерәсем килә авылдашларыма. Чыннан да бүген бергә булып, бердәм булып, шушы җирлегебезне, авылларыбызны Аллаһның рәхмәте белән без инде үзгәртеп, яшәү рәвешен тагын да уңайрайтабыз. Бик зур рәхмәт әйтәсем килә дәүләт җитәкчелегенә. Әгәр дә аларның ярдәме булмаса, әлбәттә бу хәтлек эшне эшләп булмас иде. Шуңа күрә, чыннан да бүген инде булганга шөкер кылып, фидакар хезмәт куеп, һәрбер тармакта эш барса, җирлегебез тагын да матур, тагын да күркәм, тагын да яшәр өчен уңайлы булыр. Кайткан кунакларга мин дә әйтәсем килә, чыннан да бүген инде эшләнгән эшләр Аллаһка шөкер бик күп, алар барысы да шушы халыкның яшәү рәвешен уңай якка үзгәртергә юнәлтелгән. Һәм инде бүген безнең ишек ачык. Ишек ачык, кайтыгыз, балаларыбыз калсын шунда. Ул вакытта гына киләчәктә киләчәгебез бар. Ул вакытта гына җирлегебез тотрыклы булыр, икътисад тотрыклы булыр һәм яшәү тагын да уңайлы булыр. Шуңа күрә ихлас күңелдән зур рәхмәтемне җиткерәсем килә. Киләчәктә дә ватаныбызга, җирлегебезгә хезмәт итеп, безгә матур итеп яшәргә кирәктер. Бәйрәмнәр белән барыгызны да. Хөрмәтле мөслимлеләр, кадерле кунаклар, Татарстан Республикасы Президенты Рустам Галиевич Миңнехановның 2019 елгы Сабантуй бәйрәмендә катнашучыларга һәм аның кунакларын сәламләве. Кадерле татарстанлылар, сезне татар халык бәйрәме Сабантуй белән чын күңелдән тәбрик итәм. Күп милләтле Татарстаныбызның дөньяга таныткан бик күп матур бәйрәмнәр арасында Сабантуй хаклы рәвештә үзенә лаеклы, күренекле урын тота. Ул борын-борындан язгы кыр эшләре тамамлангач бәйрәм ителә. Табигатьнең җанлы игенченең, фидакар хезмәтенең, халкыбызның кунакчылык һәм юмартлык кебек асыл хасиятләрен гәүдәләндерә. Тәбрикләүләрдән соң бер төркем райондашыбызга дәүләт бүләкләре тапшырылды. Алабуга агропромторстрой җәмгыяте генераль директоры Рәшит Хабировка, Агромастер җитештерү компаниясе директоры Илгиз Исламовка, Татарстан Республикасының ел иганәчесе 2018 дипломы тапшырылды. Язгы кыр эшләре чорында яхшы нәтиҗәләргә ирешкән кыр батырлары да хөрмәтләнде бәйрәмдә. Аларга муниципаль район башлыгының рәхмәт хатлары һәм кыйммәтле пакетлар тапшырылды. Җаваплылыгы шикләнгән агрофирма Родные края туган як җәмгыятеннән Хәбибуллин Вәлиулла Сәгыйдулла улын тәбриклибез. Шушы агрофирмадан Утиганов Евгений Кузьмич, Август Мөслим җәмгыятеннән Салахов Алмаз Рөстәм улы, шушы җәмгыятьтән Нуруллин Илфар Миңнулла улы, Шәрипов Зөлфәт Рәхимҗан улын тәбриклибез. Шулай ук Август Мөслим җәмгыятеннән Кудряшов Сергей Викторович бүләкләнә. Навуз җәмгыятеннән Тазов Максим Владимирович, Исламов Христиан фермер хуҗалыгыннан Хәйруллин Фәйрүз Зөбәр улы, Шушы фермер хуҗалыктан Минхаҗев Фәнис Әнвәр улы, Вәлиев Руслан Илгизәр улы, Авзалов Христиан фермер хуҗалыгыннан Вәлиев Руслан Илгизәр улы, Фазлыев Рифат Зәкәрия улы, Нуретдинов Христиан фермер хуҗалыгыннан Кондратьев Юрий Николаевич. Сезнең тырыш хезмәтегез алдында баш иябез. Сез булганга табыннар бул. Өстәлләребез түрендә икмәк. Сабантуй хезмәт бәйрәме. Авылларда бәйрәм. Сабантуй алдына хөрмәтләре хезмәте. Сабантуй
Kaysera, sina bulegim de var. Şaktör bülegi, elleni bulmaz hele. Kurumlu yavuluktır. Ya, görüp bakalım. Rusları, kuruluşu, şiira elbette ortak giremeyiz. Sen soğukla Mehmet aramızı. Eyleyden mi Assalamu alaikum kızlarım hem ullarım. Alanlar, hani ma aytıp Ramazan aylarında uzdırıp giberdik. Şimdi sizden yanға Ramazan kıymağı bilen filaga alip geldim. Yarışlarda, bil alışlarda birinçilikte girmeden inci bizlerimizge ele bir bayram sıyırır. Bugünkü bayram gününü biz şakırdık qonaqlar. Qonaqlar keluni biz pişirdik kuymaklar. Biz әзірлейбіз тобын кетіріп, бүтін жайын ортаға қойдық шәшек. Шәшек янына шек-шек. Шек-шегеді шек-шеге, олса іріпкеде шек балына ұйса. Бүттім қонаққа жетер. Шек-шек пішірістіріп, кешірді елімізді. Шек-шекке ізгі түріп, соңғы дейін бізді. Her yıl sayın kızını bulandırıp saban kuyga yaşa şulay. Saban kıyı kildi müslimime Uraznalı jirler türünden Turgay kavuşları afen birgen Hizmet batırları ilimden Şov gür kileksin bulunlar Kırılar hem sığdurları Kutlu olsun milletteşler Müslim saban kıyıları Yıldık biz zor meydanda Vardık da dost tuğanlar Her kaysımız manda konak Sizin için bizmin jırlar
Tatar halkının iň yaratıkan hem ömür boyuna bayram ýatrgan bayramy. Bu bayramynda bizning rayon halkı, rayondaşlar benim oýlamamça pek zor umuşlar bilen karşıladılar. Yazgı şeşminin vakitinde kısa sroklarda bütün rayon halkı başkarıp çıktı. Indi yazgı şeşi bitkeşanın yıl kelüğü de kerek, yağmurlar vakitinde jova. Şulay bulga şimdi bizning rayon halkının bugün Sabantuýyn rahatlanıp, şatlanıp bayram iterge mümkinligi бар. За последние 4 года муслимовское муниципальное образование стало бриллиантом. Коллективы Муслимовского района. Это такой родник, это чешме такой красоты, чистоты, таланта. Вот мы сегодня об этом говорили, что европейская культура намного уступает в своих пустых поисках. Вот он родник красоты и счастья. Кеше менә без үзебезнең авыл җирлегендә Сабантуй оештырдык. Бүген менә Мөслим районына төштек. Бик матур үтә. Мондый матур Сабантуйлар, наверное, безнең республикаларда юктыр. Бу хәтле концертлар бик матур. Бик матур бүген көннәр яхшы. Без һәр вакытта да шулай көннәр шулай матур торсын, тыныч булсын, иңешләр уңсын, бөтенебез дә рәхәт тормышта яшик. Meydan ortasında türlü oyunlar başlanıp gitti. Hatın kızlar şülmek vatu, kiyente şilek bilen su taşı, yumurka salıngan kaşık kabap yürü, avuç bağanağa münüp köpek oyunlarda aktivlik көрсетті. Sabantuy yeteşlerin Tuğaş'tan Gayazga Bidullin, Minzele'den Ayzat İmamov, Yarşalı'dan Landış Hasanjanova hem Alı Şapmak'tan Dilber Salihova alıp gittiler. Kırşlarında ezerek çeşim çeşittik, yer işkerte bilen şakalandı. Basudayın. Nindi tilekler, tebrikler kettiğiniz Sabantuyda katnaşuşlarına. Sabantuyda katnaşuşlarga bitirsine selametlik, isenlik, sağlık, tanıştırmış. Men bugün Sabantuyuna Melle Tamak avlundan kildim. Nina Sabantuya bik uşay. Men yıl sayın kilem. Sabantuyun bik eybet uyuştıralar. Uyanları bik matur. Men uyanlarında katnaşırga tırışam. Nina bik kızık uyanlarda katnaşu. Nina birinci urun mehim tügel katnaşu bik kızık. Nina rahmet yolsun şulay matur uyuşturuşlarga. Milli bayramlarımızı şulay devam etişlerge bik zor rahmet yolsun. Uyuşturuşlarga bik zor rahmet. Uyuşturuşlarga mınday bayram barısında yaratadı. Bütün oyunlarında yaratadı. Mine Zeynep jırladı orakına. İň jaratkan jırçılarının birisi. Allah'a şükür. Dünyalar tыныç bulsun, imin bulsun. Barlık kişilerde selamet bulsunlar, bäxetli bulsunlar. Ir yigitleri gir көтәрү, туры баганага менү, капшык сугышы, турникта күтәрелү кебек көч таләп итүче бәйгеләрдә көч сынашты. Land Art фестивалендә катнашкан Испанияле капшык сугышында үзенең көчен сынап карады.
бик әйбәт үткәрә главабыз. Жылның җанына бөтен районнардан килеп, монда мин беренче урынны һәр вакыт аламын. Уеннарда еш катнашасыз. Еш катнашамын, бәләкәй чактан ук еш катнашам, яратам, бик күңелләп баралар мөслим халкы. Новосибирскидан килгән кунак кызларыбыз авыш баганага менде. Ташкыда гаиләләр арасындагы ярышта да 10-дән артык пар катнашты. Беренче урынны Тукай районыннан Хасиннар гаиләсе алды. Икенче урын Симәктән Хасановлар гаиләсенә бирелде. Өченче урында Митрейдән Рафиковлар гаиләсе. Мы очень довольны, очень интересно. Участие тоже прям впечатлило. Просто эмоции зашкаливают, из-за этого нет слов, честно. Очень всем довольны. Очень понравилось, здесь очень гостеприимные люди, вообще все такие добродушные. Нас принимали здесь, как не знаю, как каких-то VIP-гостей. Мы очень рады вообще, что мы здесь побывали. У вас здесь очень здорово, вы все такие вообще просто классные люди. Муслимова нас очень радушно принимает. Спасибо всем организаторам за это, потому что, на самом деле, реально, наверное, это такой первый фестиваль Лендарта, где настолько все масштабно и атмосфера очень дружественная. Люди рады нам, да, нас встречают каждый день, как будто бы праздник. Поэтому мы довольны все. Праздник вообще потрясающий просто. От чабышлары башлангач үзәк мәйдан бер мәлгә бушап кала. Күпләр чабышлары башланганчы ук трибунада уңайлы урын алып калырга ашыга. Ярышлар башланганчы иңлек Аргамак ат спорты мәктәбенең атлары һәм Будула исемле пони көчле алкышлар астында халык арасыннан узды. Юртаклар заезды Мирхаҗиян Салахов, Зөфәр Султанов, Яхья Шинаев истәлегенә багышланды. Ат спорты мәктәбе директоры Фазаил Валиев берничә заезда чыгыш ясады. Нәтиҗәдә финалда Гамнет кушаматлы аты белән җиңү яулады. Мөслимләргә Татьяна Камаева, Минтахир Сабиров, Айдар Зиннуров, Рәзилә Мөхәммәтова кебек ат сүзләрнең исемләре дә яхшы таныш. Әлегә безнең алда бара гол призы, Персона безнең 3-нче номерда. Әйдә якынлашалар, кушап югалы, Валентин атларга әйләнде. Приказ безнең халыклар, Сәбризова, ана Мариянга, Татьяна Камаева. Икенче урында гол приз. Гол приз, Мариянга Валентин. Сабантуйның төп бәйгесе көрәшне нәниләр ашып җибәрде. Келәмгә иң элек кеше Сәйит Галиевлар чыкса, зурлар көрәшен Сәйит Галиевлар төгәлләде. Нәниләр арасында беренче урын Искәндәр Сәйит Галиевка бирелде. Икенче урында Данияр Сәйит Галиев, өченче урынны Алмаз Мырзаханов алды. Елларның безнең авырлыгы 100 килограмм, елларның авырлыгы 100 килограмм, елларныкы 120. Илбир, сен кайда? Безнең соңгы көрәш бара. Сабантуйда. Алда кыса булайын, соңгы түгел. Ике брат. İkisi de güreşçi, ikisi de ribak, ikisi de turmuş yitirge yaratalar. Turmuşları motor. Edeyinde güreşemiz. Güreşemiz edeyiz. İki bal verildi. İlna Sait Galiyev'e.
Иста Жеңеули Илдар Сайталиев һәм 2018 елгы Сабан туены Австралия батыры. Менә инде ул татиҗы 8нче ел. Дәттән чемпион була. Илнар Сәетғалиев 2019 елгы Сабан туеның абсолют батыры булып танылды. Аның җилкәсенә тәкә салынды. Якташыбыз Рәшит Хабиров бүләк иткән телевизор тапшырылды. Мен bu Сабан туйга 2 ай алдан, ярты алдан bir шок йөри башлыйм. Заниматься итеп, нитеп, барыр. Бәләкәй генә малайлар булса да, алар үсәләр, алар яшьләр, любой моментларга, любой алмаларга мортлар минем өчен. Һәр вакытта шүләтә. Бүтесенә куркып торабыз. Абылай менә кемгә рәхмәт бик зур. Район Сабан туен Татарстанның халык артисты Зәйнәп Фәрхетдинованың дәртле җырлары бизәде. Районыбыз үз эшчәннәре дә җыр биюләрен тәкъдим иттеләр. Бәйрәмгә килгән һәркем күңел күтәренкелеге, яхшы кәеф һәм шатлыклы хисләр белән таралышты. Фәридә Гайнтдинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Елның 8 сентябрі 6 шақырылыш Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутатларын сайлаулар. Татарстанда яшәүче һәр кемнең тавышы мөһим. Минем Татарстан, минем тавыш. Татмедианың 3 һәм оннан да күбрәк басмасына языл һәм призлар уйнатуда катнаш. Квитанция копияләрен почтага җибәр һәм телефоныңны күрсәтергә онытма. Укы һәм ут. Газиз дин кардәшләр, милләтебез ислам динен кабул иткән мәшһүр шәһре Болгар дөньяга сибелгән халкыбызны кабат изге Болгар җыенына чакыра. Дөнья мәшәкатьләреннән арынып, милли бердәмлекне тоеп, изге җирдән көч-куәт алып, рухыбызны ныгытып кайтыйк. Бәйрәм чаралары 15 июнь көнне иртәнге 9 сәгать 30 минутта башлана. Болгар җире, сез